Исәнмесез, Татарстан Яңа Гасыр каналында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Ростов өлкәсендә барлыгы 17 мәчет бар. Ростов-на-Дону шәһәрендә бер Аллах йорты. Ул 2003 елда төзелгән. Беренче мәчет шәһәрдә моннан 100 ел элек салынган була. Дини тормышны алып баруда электән үк милләттәшләребезнең тырышлыгы зур булган. Бүген дә шулай ук. Өлкәдәге ислам дине үсеше белән хәбәрчебез Гөлия Садыкова танышып кайтты. Ростовта халык элек-электән динле булган һәм аның нигезендә татарлар торган дип башлап китте сүзен мөфти ярдәмчесе Мөхәммәд Бикмаев. Беренче мәчет Мөхәммәд Захир Ярулла улы Бигиев, аның олы абыйсы данлыклы дин әһеле Муса Бигиев, Гыйззатулла Дәүликамов, Фәзлулла Үтәгәев, Мөхәммәдҗан Янбаев, Рәхмәтулла Гаташев кебек кешеләрнең тырышлыгы белән 1905 елда төзелгән. Мәчет беренче һәм икенче дөнья сугышлары вакытында да эшләп торган. 2 катлы, манаралы булган ул. Бинасы өлешчә бүген дә сакланган. 1953 елда төзекләндерү дә уздырылган була. 1963 ел бу мәчетебезне Совет дәүләте аскерләре алалар. Аннары ясалар солдатский клуб. Хәзерге көнгә бу мәчет булып эшләми. 2016 ел Ростов өлкәсе дини идарәсе язды официальное заявление администрации города кайтару өчен, ләкин безгә ул заявление изин бирмәделәр. Хәзерге көндә без бирдек кагазларны судга, Алла бирсә киләсе елга бәлкин иншалла Алла бирсә кайтарырбыз. Мәчетнең эшчәнлеге туктатылганнан соң да мөселманнар динне алга сөрә. Күпмедер вакыттан соң торак йорт сатып алып, анда намаз бүлмәсе оештырып җибәрәләр. Халыкка дин сабаклары укытыла башлый. Әлеге эшләрне Пензаның Урта Әләзән авылында туып үскән, Бухарада укып кайткан, 1982 елда Ростовка эшкә җибәрелгән мөфти Җәгъфәр Бикмаев башлап җибәрә. Халык шул кадәр дингә тартыла ки, мәчет салдырырга кирәк дигән фикер Җәгъфәр Зөфәр улының башыннан бер генә минутка да чыкмый. Бәйрәм намазларына мөселманнар иске мәчет урынына җыела торган була. Халыкның күплегеннән урамда хәрәкәт туктатыла. 1999 елда җирле хакимият мөселманнарга мәчет салырга рөхсәт бирә. Müslüman kardeşlerimiz şartlandılar. Başta şiklenmelerde küp kişi bulmaz, bilmezler. Bir de Kazançki Kray. Şular bilmemiz diye biri de tüzüsəyiz meşit. Daha şunda zaявлениялар oldu. Bu aytып өтірі керек, бұл секрет түгел. Bir күн сайын bir идлер жиылып, bir машина доңгыз тизәге бұшадыр өзімізге түзісәгіз береді демешітті. Шондай қиындықтар болса да, Аллаға шүкір түзіп, мен шу бүліме кабинетта күн айдым мен, түзеген вақытта. Күн айдымда ertə bilən turabızda tağı işlərə. Kildə Türklər qardaşlarımız bir Avni Çelik degen kişi var, milyarder indi hazır Allah'a şükür. Min üzüm meşit Kur'an biri de Allah nasip etsə deyib. Başta aşağılıqda tөгіледі. Мәчет садақа акчасына яши. Гыйбадәтханә янында хәләл кибет тә бар. Ул грек милләтеннән Саввиди Иван Игнатьевич дигән кешенеке. Товар белән тәэмин итеп тора. Акчасы тулысы белән мәчеткә тотыла. Ә мөселманнарга кисәк, алар Ростов өлкәсендә 100 меңгә якын. Идарәдә барлыгы 20 мең татар. Күбесенчә Пенза, Тамбов, Татарстан, Башкортстаннан. Гаит бәйрәмнәрендә гыйбадәтханәгә 12-14 мең кеше җыела. Халык сыймый. Шуңа күрә мәчетне зурайтырга иде дигән теләк белән яна. Халыкка үзенең диненә, үзенең теленә мәхәббәт урнаштырырга вазифабыз бар, Алла насыйп итсә. Шуның өчен беренче улларымны да шул динга укытып, шул диндә булып таркатырга дигән өмет белән укыттым. Бүген ике улы Мөхәммәд белән Наил шушы мәчеттә хезмәт итәләр. Мөхәммәд мөфтинең ярдәмчесе булса, Наил имам хатиб шит илләрдә дини уку йортларын тәмамлаган. Коръәнне гарәп телендә яттан белә. В течение 10 лет уже возглавляю данную мечеть. По пятницам количество прихожан достигает 1500. Пятикратная молитва, азан
воскресная школа по изучению Корана, основ ислама. Каждый день проводятся собрания, где обсуждаются вопросы и проблемы мусульман. Также читаются проповеди. Шит җирдә дә үз телебез, мәдәниятебез, динебезне саклый алырдай көчле халык шул без. Җәгъфәр әфәнденең Ростов өлкәсенә килүенә дә 34 ел. Декабрь аенда ул үзенең 60 яшен тутырды. Милләттәшләребезнең хезмәтен өлкә күләмендә дә күрәләр һәм зурлыйлар. Без менә хәзер Ростов-Дон шәһәренең иҗтимагый палатасында, Россия Федерациясенең һәм Ростов өлкәсенең дәүләт бүләкләрен тапшыру тантанасында чакырылган кунаклар исемлегендә мөфти Җәгъфәр хәзрәт Бикмаев та бар. Җәгъфәр әфәнде дин һәм тел бергә үсәргә тиеш дигән фикердә. Шуңа күрә җирле якташлар татар-башкорт оешмасы белән дә бәйләнештә тора. Юбилее уңаеннан оешма җитәкчеләре аны Бөтендөнья татар конгрессы рәисе Ринат Зиннур улы Закиров исеменнән мактау хаты истәлекле бүләкләр белән хөрмәтләде. Шагыйрьләребез әйткән бит, татар теле минем халкым теле, аннан башка минем телем юк. Илен сөймәскән телен сөймәс, иле юкнан гына теле юк. Аллаһа шөкер. Аларны без истә тотабыз, просто укып кына әйтер өчен түгел. Бу нәрсәне амалда да ашырга тырышабыз. Гөлия Садыкова, татарлар, Ростов-на-Дону. Тапшыруыбыз охырына якынлашты. Якыннарыбызга игътибарлырак булыйк. Туганнарыбызны саклап яшик. Сау булыгыз.